Здравствуйте. Многие изучают татарский язык, особенно дети и взрослые тоже. И очень трудно иногда бывает научиться произносить татарские буквы. Ü, Ж, Н, Х, Ü. И нелегко произносить слова, некоторые активные слова, например, цифры, цвета, использовать какие-то поговорки, песенные тексты, крылатые слова. Как научиться? Иногда этому поможет вам татарский планшет. Вот посмотрите. Selam dostum. Әйдәле бергә укырга һәм санарга өйрәник. Әйдә саннарның һәм хәрефләрнең исемнәрен өйрәник. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A, Ə, İ, кыска И, Л, У, Р, Ö. Татарский планшет, он не только буквы учит, он даже отвечает на вопросы и даже стихи помогает выучить. Тагы нәрсә эшли белә бу планшет? Bu planshet төсләрне һәм сүзләрне белә. Мәсәлән, Әйдәле төсләр исемнәрен һәм һәрбер хәрефкә туры килгән сүзләрне өйрәник. Зәңгәр, гөмбә, учак. ә шигырьләрне? Тикшереп торган әйдәле шигырьләр өйрәник. Гөлчәчәкләр, гөлҗимешләр, үстергән Гөлфәния, һәрвакыт аңа булыша сеңелкәше Алия. О необходимости выпускать татарский планшет и другие игрушки к нам и руководству республики обратился Рафис Камалов, живущий в Альметьевске. Более подробную информацию он даст вам лично. Скоро он приедет в Казань и в нашей студии вам все расскажет. Ждите.